Әссәламү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Әгузе билләһи минәш шәйтани рәҗим. Бисмиллаһи рахмани рахим. Менә әүвәлге кешеләрнең сүзләре бер гыйбрәт эчендә, нәсыйхәт эчендә булсын. Яшьләргә дә аңлатасым килә, олы кешеләргә дә аңлатасым килә. Хәзер минем әйткән сүзләр каналга язылса, берсеннән берсенә күчсә, мөселманнарыбыз безнең әзрәк кенә мөселман буенча яши башладылар ие. Телләребез дә, мөселман телләре дә онытылмас ие, гореф-гадәтләребез дә онытылмас өчен шушы сөйләмнәрне сөйләргә уйладым. Иң беренче, иң кадерле сүзләрдән башлап җибәрәсем. Иң кадерле сүз нәрсә икәнен беләсез. Бу дөньяда ике сүз бар, берсе әти дигән сүз, берсе әни дигән сүз. Ул әти һәм әни дигән сүз беркая да юк ул. Ул нәрсә генә әйтсән дә, җөрәктән чыга торган сүз. Хәзер шул әти белән әни дигән сүзне ишетергә бик сирәк була. Кунакларга барам, менә Коръәннәр укыйм, мәдрәсәләрдә утырам. Күбесе папа, мама дип әйтә балалар. Нишләп ул кеше, улым, әти кеше әйтергә тиеш, улым или кызым, мин сиңа папа түгел, әти дип әйтергә кирәк. Инде мама дип әйтсән, мама, мама дип тә әйтергә түгел. Нишләп мин сиңа мама түгел, мин марҗа түгел, мин әни дип өйрәтергә кирәк. Хәзер кая гына карама, пап, пап, мам, мам, каян килгән ул? Мөселманның сүзенә еш ышанмый. Минем үземә бер дә ошамый. Нәрсә генә әйтсәң дә, әти һәм әни гомер буена ул бер генә сүз, беркая да юк ул. Сөйләшсеннәр, теләсә ничек итеп сөйләшсеннәр, инглизчә сөйләшсеннәр, урысча сөйләшсеннәр, кытайча сөйләшсеннәр, бер сүз дә әйтмим. Шушы ике матур, кадерле сүзне Әти һәм әни дип балалар әйтеп үссәе, олылар да хәзер олы гына хатыннарга Папа! Мама! дип кычкыралар, анысын да ишетәм. Ашка баргачтын язу бирәләр, менә папаның фамилиясе, менә маманың фамилиясе дип. Инде папа, мама дип әйтергә марҗа нишләп безнең Түребезгә кереп утырган марҗалар да әни һәм әти дип әйтмиләр, папа, мама диләр. Нишләп алар үзләре телләрен бозмыйлар, нишләп безнекеләр, безнең мөселман халыклары, балаларыбыз тукете, кая гына чыкма, тел чыкканда әннә, әттә дип чыга бит аларның. Тукайның шигырьләрен дә укыганым бар. Тукай да Иң кадерле сүз әткәм, әнкәм дип шигырь язган. Ә шул әти һәм әни дигән сүзне әйтмәгәнгә бик минем эчем поша. Шушы сүздән ә хәрефе безнен ә хәрефе онтылып бара. Әти һәм әни. Хәзер әйтәм инде, дәү әтиләр, дәү әниләр күп, чөнки әти ягыннан да, әби ягыннан да бабайлар да, әбиләр дә бар. Ә бит Бабүлә дә мамүлә. Каян килгән ул бабүлә? Мөселман кешеләренә килешми ул сүз. Мин урысчаны белмим. Бу сүзләрне бер дә ошатмыйм. Бабүлә, мамүлә дип сөйләшкәнче дәү әти, дәү әни, дәү апай, дәү абый, алма апай, Сеңлем, абый дип әйткән сүзләрне безнең хәзер историядән, тарихтан да алып ташларлар инде безнең сүзләрне. Шуңа күрә бетерәсем килми, каналлар буенча бер-берсенә таралып, бер-берсенә гыйбрәт булсын ие. Әти һәм әни дигән сүз бик кадерле. Инде әйтсәм әйтим, җыласым да килә. Менә мин ятим үстем. 77 яшемдә әти дигән сүзне төштә дә әйткәнем юк, өндә дә әйткәнем юк. Мин тууга әтинең үлгән хәбәре килгән сугыш вакытында. Алай да минем әти Фотокарточкасы бар, шуның белән сөйләшеп алам, әти син, әти дип. Рәхмәт ул миңа акты хатында, ул туамы, кыз туамы, сәлам әйт дигән, сәлам җибәргән. Чөнки мин туганчы Мин туган штан ике айдан үлгән хәбәре кара пичәт килгән. Бу хәлләрне күргән кешеләр бардыр минем шикелле. Шушы кадерле сүзләрне бик бәхетле кешеләр генә әти дип үсә, бик бәхетле кешеләр әни дип үсә. Шуны мамага әйләндермәсеннәр, папага әйләндермәсеннәр. Бабуля дип мыскыл итмәсеннәр. Папуля дип мыскыл итмәсеннәр, дидүлә дип тә мыскыл итмәсеннәр, марҗа сүзен әйтмәсеннәр. Безнең мөселманның үзенең җөрәгеннән кайнап чыккан матур сүзләр белән яшәсә, бер кешегә дә ятимлекне теләмим. Сугышлар булмасын, шушы динебез белән, мөселманыбызның телләре белән, шушы телләребезне саклап кала алсак ие, ул әти һәм әни дигән сүз әһәрбесе онтылмасын ие. Онтылмасын. Кечкенә бәбиләрне бер кеше бер нәрсә өйрәтми, ә аларны фәрештәләр өйрәтә. Әннә, мәммә дип сөйләшә башлыйлар. Бер, бер баланы шушы гомеренә җитеп, яшь балаларны күргәнем бар, үземнең балам булмаса да, әннә, әттә диләр. Берсенең дә телен папа, мама дип чыкмый. Ә алар күп итеп сөйләшә башлагачтын, үзләре папа, мама ди башлагачтын, сөйләштеннәр. Урысча да сөйләшсеннәр, бер сүз әйтмим. Кытайча да сөйләшсеннәр, инглизчә дә сөйләшсеннәр. Ну, мөселман теле, мөселман татар теле, үзебезнең матур телләребез, матур сүзләребезне берничек тә онтырасым килми. Шушы матур сүзләр белән урыслар бик нишләп үзләренең исемнәрен дә бозмыйлар, үзләренең гореф-гадәтләрен дә бозмыйлар. Шушы әти һәм әни Начармы ул, яхшымы ул, нәрсә булса да, ул синен газизен, ул сине әтиен. Нинди генә бозык әни булмасын, нинди бозык әти булмасын, баласын берсе дә бозыклыкка өйрәтми, шуңа хәер-дога кыла. Шул хәер-догасы белән үзенең бозыкларын да төзәтәләр. Балага карап, җүнсез булган ирләр дә җүнле була. Балага карап, шул Өзелеп әти дип әйткән баланың атасы җөрәге җылы була, баланы үстергә, аңа хәер-дога кылырга дип теләп үзе үстерә. Инде папа, мама дигәчтен урыстан нәрсә көтәбез инде? Урысның хәер-догасы юк аның. Ул үзенә Үзен хәер догасы үзенә генә бара, безгә бармый. Менә шуларны аңлатасым килә. Җөрәгемнән әчетеп чыккан сүзләр бу. Ятимлекне бирмәсен. Әниле булып үссеннәр, әтиле булып үссеннәр. Әти һәм әни дигән сүзләр бик кадерле сүз. Бүтән дөньяда эзләп таба торган сүз түгел бу. Икәү генә алар кадерле сүз, кадерен белергә кирәк.